Мәгариф оешмасында хезмәт куючылар, белем, укыту системасы сыйфаты сагында торучылар. Аларның методика, программа һәм киңәшләре йөзләгән укытучының эше һәм меңләгән укучының уңышлары саклана торган, күзгә күренми торган нигез. Буа районы Янтуган авылында туып үскән Миләүшә Фидаи кызы Яруллина нәселе 320 еллык укытучылар династиясы. Миләүшә дә гаилә хезмәт юлын дәвам итә. Казан дәүләт педагогика институтын тәмамлап, башта укытучы булып эшли һәм 1989 елдан башлап бүген дә Питрәч районы мәгариф бүлегендә җаваплы методист хезмәтен башкара. Миләүшә Яруллина Россия Федерациясе мәгариф отличнигы. Фидакар ихлас хезмәте өчен Россия һәм Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы мактау грамоталары, рәхмәт хатлары да шактый. Киң күңелле, кунакчыл һәм дә татар хатын-кызларына хас итәгатьле, тыйнак Миләүшә ханым ире Әхмәт әфәнде белән 3 егет тәрбияләп үстерәләр. Алмаз, Айдар, Әмир. Барысы да гаилә корып Казанда яшиләр. Инде әти-әниләренә 5 онык бүләк итеп өлгергәннәр. Тиздән Миләүшә ханымның әнисе Хөррия апага 99 яшь тула. Сөенечле мәшәкатьләр, кунаклар, әниемнең укучылары, туганнар җыелачак. 100 яшендә шулай матур каршыларга язсын ди Миләүшә ханым. Без гаиләдә 3 бала үстек. Минем апам Тәскирә, энем Фирдүс, әнием белә әтием олыгаеп кавышканнар. Алар кавышканда инде алар 30дан арткан булганнар. Һәм мин туганда әниемә 37 яшь булган. Миннән соң әнием энемне 41 яшендә алып кайткан. Безнең шундый бәхетле, тулы гаилә безнең тормышы бик озак бара алмады. Миңа 8 яшь вакытта, апага 10 яшь иде, энемә 4 яшь вакытта әтием авырып бакыйлыкка күчте. Без менә әнием җилкәсендә 3 бала калдык. Әниемнең Хөррия исемле. Әнием 1927 елда Янтуган авылында туган. Алар гаиләдә 6 бала булганнар. Әбием, әниемнең әнисе Буа районы Исәк дигән авылныкы. Менә монда минем әнием 1920 елны бабайга кияүгә чыккан. Һәм менә бу бабай калфак белән, менә бу шәл әбинең кияүгә чыкканда ябынып чыккан, киеп чыккан киемнәре. Менә ул бүгенгесе көнне миндә саклана. Без инде аны кадерле шундый ядкар итеп саклыйбыз. Әниемнең әнисе кияүгә чыкканчы ул мулла кызы булган, Фәрхи Сырур исемле. Ул мәчеттә кызлар укыткан. Менә мин белгән укытучылар нәселе әбидән башлана дип беләм инде, бәлки алдарак та булгандыр. Әби җилкәсенә бик авыр тормыш туры килә. Чөнки бабайны 1937 елны кулак итеп сөргенгә сөрәләр. Аларны үз иләреннән куып чыгаралар. Алар беренче вакытта күршеләрнең бәрәннәрендә торалар. Ул вакытта әниемә 10 яшь була. Аларның кичкенә сеңгерләренә 4 ай була Гөлинә апага. Безнең Янтуган мәктәбендә 7 еллык кына мәктәп булганга күрә, әниемнең абыйлары барысы да урта белем алалар. Һәм әниемә дә әби әйтә: "Кызым, син укырга мөмкинлегең бар, булдыклылыгың бар. Авыр булса да, әйдә Иске Шәймирза мәктәбенә укырга бар син, урта белем алырга кирәк" дип. Һәм әнием 1942 елны урта мәктәпкә, Иске Шәймирза авылына мәктәпкә китә. Менә шулай итеп, әниемнәр 4 кыз 10 классны тәмамлыйлар. Аларның 4-сенә дә мәктәптә башлангыч класслар укытырга тәкъдим итәләр. Әниемне ул вакытта Будённый районы булып санала, ул Яңа Тиншәле дигән авылга билгелиләр башлангыч класс укытучысы итеп. Һәм шул елны ул Тәтеш педагогик училищесына читтән торып укырга керә. Менә шушы Яңа Тиншәле авылында 15 ел эшли укытучы булып. Менә шуннан әниемнең педагогик эшчәнлеге башлана. Аннан соң инде ул әтием белән кавышкач үзебезнең авылга кайтып, һаман да шул башлангыч класс
укытучысы булып эшләвен дәвам итә. Барлыгы ул 47 ел аның педагогик стажы. Әнием менә күрәсез ул шундый кечкенә генә, аны әйтәләр, кечкенә дә төшкенә дип. Менә мин анарга исем китеп, үзем дә укытучы булып эшли башлагач әйтәдер, әни, синең бит дәресеңдә 40 бала утырган вакытлар буладыр. Класста туптын буладыр. Син үзең дә бит балалардан менә буең белән аерылмыйсың да, ничек сине алар тыңлыйлар соң дип. Үзем дә белмим инде, кызым, менә шулай иттереп яратканнардыр инде дип әйтә инде ул. Һәм шуннан да ул мәктәптә эшләгән төшерләрендә менә балалар белән, коллегалары белән, әти-әниләр белән аның мөгамәләмәсе шул хәтле яхшы иде. Менә монда әле ул теге үзенең классы белән, менә бу 1962 елны безнең авылга эшкә кайткач төшкән фотографиясе. Балалардан аерылмый да инде карасаң. Әнием инде ул бик тырыш булды. Безгә дә кечкенәдән һәр елны шушы лагерьга ничектер килеп җайлап безне җибәрәдер ул. 3нче классны бетергәч беренче тапкыр бардым. Бер атна буе еладым, кайтасым килде. Бер атнадан соң әниемнәр килгәч, әнием алып кайтып китте инде. Әнием шул вакытта миңа ачуланыбрак: "Кызым, алып кайтмыйм. Ул вакытта лагерьларда 21 көн смена буладыр. Син бу 21 көндә мәктәптә ала алмаган ниндидер белемнәр алырсың, нәрсәләргәдер өйрәнерсең. Без бит инде шуның өчен монда килдек" дип, мин инде ачуланыбрак та калдырып китте. Мин әле үпкәләп калдым. Лагерьнең менә смена тәмамланган вакытта иң актив лагерьдагы бала дигән грамоталар биреп кайтардылар. Менә кайткач, әниемә күрсәткәч шушы грамотаны, әниемнең шатланганнары: "Менә бит кызым, син кайтып китәргә теләгән идең" дип. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куяның гөл бакчам, назлы җир сулашың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Мин үзем дә Казан дәүләт педагогика институтының математика факультетын бетердем. Әнием минем беренче укытучым, беренче остазым булды. 1986 елда Питрәш районына кияүгә килдем. Монда килгәч, мәктәптә урын булмау сәбәпле мин мәгариф бүлегенә эшкә бардым. Һәм анда эшкә барганнан соң әнием тагын менә мине каршысына утыртып, киңәшләрен биреп, шундый тәкъдимнәрен биреп, бу эшкә кереп киткәндә дә иң беренче остазым дип әниемне әйтә алам. Әниемә Алла бирсә, быел 99 яшь тула. Әниемнең һәрбер юбилей сайын укучылары бер вакытта да онытмыйлар. Менә бүгенге кебек хәтеремдә, әле 95 яшьлек юбилейында әниемнең төрле чыгарылыш укучылары без кайткан вакытта килделәр. Алар инде үзләре дәвәтиләр, аларның инде барсының да оныклары бар. Алар менә әниемә шундый зур рәхмәтләр әйтеп, үзләренең менә мәктәптә укыган елларын шундый җылы матур итеп, сагынып, сөйләшеп утыралар. Авылда әнием энем белән килнебез тәрбиясендә яши. Энем математика укытучысы, киленебез башлангыч класс укытучысы. Энем 30 елдан артык мәктәп директоры булып эшләде. Балалар белән ул үзе һәр вакытта да менә эшкә чыгадыр, бакчага шүп утарга булсынмы, ниндидер башка эш эшләргә булсынмы. Безгә дә әйтәдер: "Кызым, балаларга эшләгез" дип әйтү генә җитми, балалар белән бергә эшләргә кирәк дип. Һәм менә мин исемә төшереп утырам, без шуннан да сыер да асрадык.
Әнием укытучы булса да, колхоз эшенә дә без инде әзрәк булса да теге әниемә ярдәм булсын дип йөрергә тырыштык. 7-нче, 8-нче классларны тәмамлаганнан соң безнең якта бит инде шигендер үстерәләр, шигендер дә утадык. Әнием гел үзе башлап йөреп, безнең янда эшлидер. Әнием яшьтән үк ул бик тырыш булган. Кул эшләрен бик яраткан. Әнием әйтә инде, бәйләргә шул хәтле яратадыр, күбрәк инде ул менә крючок белән бәйләгән. Менә мондый аның бу менә безгә истәлеккә дип алып килгән эскәтер. Ул кулы белән бик матур итеп чиккән. Менә бу әниемнең бездә саклана торган бер истәлек канва чигеше. Ул безнең күп еллар стенабызда да эленеп торган иде. Менә бусы әнием элек бит инде караватларга җәймә яба торган булганнар. Менә бу мершкалап ясаган, менә бу караватка куя торган җәймә. Аны инде әле без кичкенә вакытта ул болай гына түгел, аны аппак итеп агартып, крахмаллап, шулай тигез итеп ясыйдыр. Менә бусы безнең өчен бик кадерле ядкәр. Менә бу әниемнең әнисе, әби дидем бит, Фәрхи Срур әби. Менә бу аның үз кулы белән туган, менә бу шундый силгеләр, алар бик күп. Алар инде күп булган, менә бу безгә истәлеккә дип бирелгән сөлгеләрнең берсе. Әнием бик күп китаплар укырга ярата. Без дә кичкенәдән китап укып үстек. Анысы да инде менә безгә әнием тәрбиясе. Әнием безгә әйтте, балалар, барыгыз да, мөмкинлекләрегез бар. Укырга сезгә сәләт бирелгән, сәләтегез бар. Сез укырга тиеш, югары белем алырга тиешсез дип. Әнием сынаулар аркылы да үтәргә туры килде. 85 яшендә анарда онкология шире ачыкланды. Аллага шөкер, ул аны да җиңеп чыкты. Аннан соң төрле сынаулар, җәрәхәт алулар. Менә соңгысы 98 яшендә дә әле операция кичерде. Аллага шөкер, операциядан соң да аягына басты, үз аягында йөри. Менә бу авырлыкларның бөтенесен җиңеп чыгарга әниемнең тормышны яратуы файда биргәндер дип уйлыйм инде. Алла теләсә, миңа 99 яшь тула. Әле мин һаманда исән, шулай озын гомерле булдым. Балаларым бик яхшы тәрбияләделәр. Үзем гомер буе эшләдем. Өч баланы тәрбияләп үстердем. Алар барда үзләренә юл таптылар. Тормыш булгач, төрле вакыт булгандыр. Яхшысын да күрдем мин, яманын да күрдем, сугыш елларын да күрдем. Балаларыма Алланың рәхмәте яусын. Мине ташламыйлар. Her vakit min gözümünde tamağım tok, üstüm bitendi. Şulay yaşap yatam әле. Шуннан да әнием тормышны бик яратып, безне дә шуңа иретеп, менә Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинлек бирде. Әнием безнең өчен бик күп тырышкан булса, бүгенгесе көнне без әниемә ниндидер хөрмәт күрсәтә алабыз. Әниемне тәрбияли алабыз. Әнием 5 вакыт намазын укып бара. Әле ул бүгенгесе көнне дә Аллага шөкер ак әби булып яши. Аллаһ Тәгалә анарга тагын озын гомерләр бирсен иде. Изге теләкләрне әйтеп барыбызга, сакланыгыз дидең ялгышларда. Бизәр гомерләрне аклык булсын җанда, зарланмагыз бердә язмышларда. Ишек алдың синең яшел келән, без булмагач үскән дәкәүлән. Мәрхәмәт синең изге саф күңелең, озак яшәгәй шатлык белән.
кечкенәдән әтисез калгач, мин кияүгә чыккач, менә минем иптәшем Әхмәтнең әтисе. Мин аны чыннан да үземнең әтием итеп кабул иттем. Ул мине үз кызы итеп кабул итте. Бу айның ахырында гына, күптән түгел генә әтигә 100 яшь тулган булыр ие. Ул 90 яше тулганда бакыйлыкка күчте. Иптәшем Әхмәт, гаиләдә алар 8 бала булганнар. Бүген аларның 5-се исән. Менә күптән түгел генә без барыбыз бергә җыелып, әтине искә алдык. Гомумән әтине генә түгел, әниләрне, кайнанам әнине. Иптәшемнең әнисе 49 яшендә бакыйлыкка күчкән. Бүгенге сөйләшүебез өлкән буын әби бабаларыбызны, кайната кайнаналарыбызны, әтиемне искә алу булып, алар рухына дуга булып барсын иде. Ә инде әниемә исәнлек телибез. 100 яшендә үзен түр башына утыртып, барыбыз бергә җыелышып үткәрә алсак иде. Исән сау булсын әнием. Без аны бик яратабыз. Бишекләргә салган сындыр сөйе, назлап үткән сөндер шәшеннән. Ул назны мин инде хәтерләмим, еллар чыңгылына яшьләнгән. Мөлаем тыйнаклыгы, үзенчәлекле моңы белән татар җыр сәхнәсендә үз исемен, үз йөзен булдырган артист ул. 30 елга якын иҗаты дәверендә йөзләгән җыр тудырып, меңләгән сәхнәләрдә яраткан тамашачысына ирештергән. Сүзебез Татарстанның ат казанган артисты Люция Минҗахит кызы Мусина хакында. Люцияне Урдала улы балалар бакчасына йөргәндә үк җырлата башлыйлар. Мәктәпне тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына укырга керә. Шул дәврдә төрле җыр конкурсларында катнаша. Беренче җиңүе ягымлы яз халыкара студентлар иҗат фестивалендә лауреат исеменә ирешә. Люциягә канатлар үсә. Күп кенә җырчылар үз труппларына гастрольләргә дәшә башлыйлар. Менә шулай башланып китә җырчы тормышы, җырчы язмышы. 2000 елда Рөстәм Закиров белән гаилә корып, инсафлы, талантлы ул һәм кыз үстерәләр. Айрат, Миләүшә, әти-әнисе шатлыгы, горурлыгы гына түгел, инде татар халкы якын итеп кабул иткән артистлар булып танылып киләләр. Әни күңеле балада, бала күңеле далада диләр. Бу сүзләрнең мәгънәсенә әнием вафатыннан соң гына ныклап төшендем. Кире кайтарып булмавын аңласам да, әнинең юклыгын һаман кабул итеп булмый. Балаларыма да әти-әни кадерен исән чакларында белегез дип төшендерергә тырышам ди Люция Мусина. Мин үзем Лениногорск районы Урдалы авылында туып үстем. Минем әнием Галия Галимҗан кызы, әтием Минҗахит Мәкәрим улы. Кызганычка каршы алар бүген безнең белән түгел, икенче дөньяда. Урыннары җмакта булсын. Безгә риза булып ятсыннар. Минем әнием Галия Галимҗан кызы Куйбышев районы Ким авылында туып үсә. Ул иң беренче бала була, аның 2 сеңлесе, 2 энесе була. Бала чагы, яшь үсмер еллары шул авылда үтә. Аннары инде Казан сәүдә техникумында укып, бухгалтер һөнәрен ала. 10 ел колхозда бухгалтер булып эшли. Аннары инде 24 ел буе страховой агент булып эшли. Тырыш, фидакарь хезмәт өчен аңа хезмәт ветеран дигән мактаулы исем дә бирәләр. Әтием белән әнием 49 ел бергә гомер итеп 4 бала тәрбияләп үстерделәр. Ләкин кырыс язмыш, аларның беренче баласы Альберт абыемны кыска гомерле итә. Ә калган 3 балаларына алар югары белем биреп, тормыш юлына озаталар. Әнием бик уңган, бик булган,
Ашык йөзле, киң күңелле, юмарт кеше иде. Безнең өйдә кеше өзелмәде. Безнең әни төп йортта булгач инде, безнең бөтен туганнар безнең йортка кайталар иде. Әлбәттә, безгә кичкенә чакта бик күңелле, кеше кайткач шатланайык без. Әнием кешеләрне бик нык ярата иде. Аларны сыйларга, кунак итәргә бик ярата иде. Кайнанасын да, үзенең әнисен дә тәрбияләп, карап, соңгы юлга озатты. Бик изге күңелле кеше иде әнием. Әтием шушы авылда, Лениногорск районы, Урдалы авылында туып үскән. Алар инде гаиләдә 5 бала булганнар. Әбкәем, бабкаем безнең белә булдылар. Безне үстерделәр. Мин әтине хәтерләгәннән бирле ул колхозда парт оешма секретары булып эшләде. Колхозда, җыелышларда ул бик матур итеп сөйли иде инде. Мин инде горурланып утыра идем. Әтием матур итеп гармунда уйный иде, мәҗлесләр алып бара иде. Әтинең әнисе Әбкәем, Гайша әби, без Әбкәй дип йөртәйек инде аны. Мине үстерде. Мин кичкенә чакта шул Әбкәй белән идем инде. Миңа 3 ай вакытта әнием Альберт абый белән больницаларда ята башлаган. Альберт абыйма бик куркыныч диагноз куеп, кан рагы, әнием бик күп больницаларда яткан. Ул вакытта мине Әбкәй караган. Мине әле дә булса Әбкәйнең кызы дип әйтәләр инде. Син Әбкәйгә охшаган дип әйтәләр, Әбкәйне белүчеләр. Әбкәй инде миңа эшкә өйрәтте, бик әйбәт тәрбияләде, бисмиллалар әйтеп ашарга өйрәтте, дуалар өйрәтте. Ул 5 вакыт намаз укый иде, ак әби иде инде. Бик рәхмәтлемен Әбкәйемә дә инде. Әнинең әнисе бездән еракта иде, Солтания исемле. Анда инде без елына 1 тапкыр кунакка бара идек. Әнием Казанда сәүдә техникум бетергәч, анда инде ул вакытта направление белән җибәрү булган бит инде. Ул вакытта кергән дә инде җитәкчеләргә мине иң томаны авылга, татар авылына җибәрегез дигән. Чөнки әнием минем шушы Ким дигән авылда, рус авылында үскән, татарча бик белмәгән Лениногорск районындагы Урмашлы авылына җибәргәннәр. Аннары инде ул тикшерүче булып Кибеткә, Урдалы авылына килгән. Шул вакытта Кибеттә әзрәк эшләп тә алган. Шул вакытта әти белән танышып, аннары инде ул авылдан киткәч тә Урмашлы авылына, әти Урмашлы авылына чаңгы белән әни янына бара торган булган. Төннә килеп керә торган булган. Әни ул вакытта бер әбидә яшәгән. Шул әби әйтә торган булган. Ник җафалап җиртәсең ул Миҗахитны? Нигә генә барып авылларына барып тормыйсың шунда дип инде. Шуннан соң инде алар өйләнешкәннәр. Без гаиләдә инде менә Альберт абыйымнан кала мин 2нче бала. Аннары 2 кәшем бар, Илдар энем һәм Илнур энем. Алар инде тормышлары белән шушы Казан шәһәрендә яшиләр. Бала чакны искә алганда, минем Урдалы кырлар искә төшә, чөнки без анда җәй көне кырдан кайтып керми идек. Бездә колхозда суган үстерәләр иде. Суган үстерергә безгә әнигә дә, әтигә дә бүлеп бирәләр. Әни инде бухгалтер булып эшләсә дә, кешедән яхшы түгел дип, алай иде инде без барыбыз да эшләйек инде. Эшләгәндә дә менә хәзер бетерәбез, менә һә бетерәбез. Шушы суганны гына бетерсәк, аннары бер көн ял бирәм мин сезгә дип әйтә иде инде. Аннары бетергәч шатланайык инде, бер көн ял итәбез дип. Бер көндә булмый ул, обедка хәтле ял итәйек дә. Юк, киттек 2нче суганны, 2нче теге анда багы бирәләр, иресе бирәләр, шөгендер, бәрәңге. Анда бетмәс текенмәс эш иде инде. Мин инде әнине жәлләйем инде, эшләйдем инде. Эшлисе килмәсә дә. Энекәш инде бик теге шок булгандыр инде, малай кеше бит инде. Ул инде кыр башының теге башына бара иде. Минем ашыйсым килә дип анда. Аннары аның уйныйсы килә башлый, аның йокысы килә башлый. Кайтырга вакыт җиткәч бик каты эшли башлый иде инде. Шуннан кайтырга вакыт җитә иде инде. Шундый кызык чаклар искә төшә. Туган авылым, кабат кайтам сиңа, сагындырып
ағарды шишме сулары кең орамың көз алдымнан кетмей бик сағындым әни назларын қайтып жетсәң әнием құшағыңа сарылыр едім сабый шағымдай қайтып кірсәң әнием құшағыңда қалыр едім бала шағымда. Әни белән әти үзләре яңадан йорт төзеп, кырхәтле йорт төзедләр. Бик әйбәт йортларында, бик бәхетле булып, озын гомерләр белән яшисе иде дә бит. Кызганыч гомерләре бик кыска булды. Әтием авыртып, рак авыру белән китте инде. Кызганычка каршы 73 яшьтә китте. 3 ел ярымнан соң әнием китте. Ул 71 яшьтә. Аның инсульт булды инде. 5-6 көннән соң, больниста ятканнан соң, тагын инфаркт булып, йөрәгенә шул инфаркт белән китте инде. Бик кызганыч, әле теге әнинең киткәненә ышанып булмый. Чөнки ул йөгереп шауып жүргән җиреннән шулай менә кинәт кенә шулай авырды инде. Шуның өчен әле менә мин бер дә ышанмыйм. Әнием авылда шикелле. Теге телефонны алсам да әнигә звонить итәсе килеп тора. Ел ярым үтте инде әнинең киткәненә. Авыр кичердем, чөнки теге әнием гомердә киткән шикелле. Әниең киткәч кенә әнинең кадерен беләсең икән. Нинди зур кеше булганда, нинди якын кеше булган икәнен. Кирегә юл юк. Әнинең урыннары җмакта булсын, әтиемнең дә урыннары җмакта булсын. Аларга мин бик рәхмәтле. Алар иң яхшы әти һәм иң яхшы әни булдылар. Нинди матур бу дөньяда әни диеп дәшүләр. Бар зарыңны сөйли алган иң кадерле кешеләр. Әни назын мәхәббәтен алыштырмый берни дә. Чиста күңел, олы йөрәк була бары әнидә. Әни назын мәхәббәтен алыштырмый берни дә. Чиста күңел, олы йөрәк була бары әнидә. Минем тормыш иптәшем Рөстәм Закиров, Татарстанның халык артисты. Аның әнисен дә әйтеп, һәм әтисен дә, кайнанамны һәм кайнатамны әйтеп үтәсем килә. Кайнанам минем Разия Фазлый кызы. Орша районы Кайынлык авылында туып үскән. Аннары инде алар күчәләр Орша районы Киек авылына. 25 яшьтә кайнатам Раиф Закир улына кияүгә чыга, Уртап Шалым авылына. Алар 51 ел гомер итәләр. Аларның 3 ир баласы була. Аның кешесе инде Рөстәм. Аның менә абыйсы, бер абыйсы исән, Рәсих абый. Без Рәсих абыйга һәм Лилия апага бик рәхмәтле, чөнки кайнанамны олыгайган көннәрендә бик карап, тәрбияләп, соңгы юлга озаттылар. Кайнанамны мин беренче күргәч тә бик якын булды ул миңа. Уңган, булган кайнанам минем. Ачык йөзле, изге күңелле кеше. Безнең ике яктан да шушындай традиция булды. Без Коръән ашларын үткәрә идек. Һәр бер елда елга 2 тапкыр Коръән ашлары укытып, өйләргә Коръән укытып, шундай традицияларны без үзебез дә дәвам итәбез. Алар шушы Коръән ашларына бер-берсенә кунакка йөрештеләр. Алар безгә, без аларга барайык. Кайнатам сәхнәгә менеп, матур итеп җырлаган. Аның җырлаганы шул Рөстәмгә күчкәндер инде дип уйлыйбыз. Мин кайнанама да, кайнатама да бик зур рәхмәтлемен. Урыннары җмакта булсын. Менә Аллага шөкер әле фотографиягә төшелгән. Менә аларны карап, искә төшереп, аларны сагынып утырабыз. Менә инде без монда китәр алдыннан, Казанга китәр алдыннан әти белән, әни белән, Илкәшем, Илдар, Айрат улыбыз. Менә шул фотога төшкән идек. Biz инде әти белән әнием туйда вакытта бийләр.
Бусы инде кайнанам белән кайнатам. Концертка килгәннәр. Бик матур итеп концертта утыралар. Менә әнием киткәч, мин әни җылысын кайдан алырга белмичә бик кайгырып, бик моңсуланып, депрессиягә да киттем. Ләкин безнең авылда менә апалар, абыйлар бик әйбәт кешеләр. Алар инде барсы да әнием шикелле. Алар инде мине хәзер бик нык үзитәләр, бик яратып без алар белән аралашабыз, безне якын итеп без аларга кунакка кайтабыз. Бик ярдәм итәләр алар миңа. Кызым белән дә инде менә икенче төрле сөйләшәбез хәзер, чөнки әни булуның тәмен икенче төрле аңлый башладым мин. Әни булганда бик бәхетле икән бала. Шуны аңладым. Минем әнием дә, әтием дә, кайнанам да, кайнатам да, әбкәйләрем, бабкайларым да, ерак әбием, ерак бабам да, барсы да иң яхшы әтиләр һәм иң яхшы әниләр иделәр. Мин дә, Рөстәм дә шушы балаларыбызга бик яхшы әни һәм әти була алсак, аларга үрнәк булып, аларны да шул зур тормыш юлына озатып, бәхетле итә алсак дигән хыялларым тормышка ашсын иде. Кара урман, сары ялан, кыйыла кыңгыраулар, мәгүледәй кызыл балан, кайырып сындыралар. Әнкәй күңеле ялап кала, ниганы сындыралар. Әнкәй күңеле ялап кала, ниганы сындыралар. Балатлары бик кыйылмыйлар, кыйыла кыңгыраулар. Әнкәй күңеле ялап кала, ниганы сындыралар. Балатлары бик кыйылмыйлар, кыйыла кыңгыраулар. Ширмешән районы Әмир авылында гомер кичерүче Әгләмовлар Әмин абый һәм Рәшидә апа авылда гына түгел, тирә күрше якларда да хөрмәтле, үрнәк гаилә. Әмин абый алтын куллы иритеп ябыштыручы, мәктәпләр, төрле оешмаларга җылылык кертүче оста була. Рәшидә апа үлчәү пунктында, колхозда башка тармакларда да эшли. Хәзер инде икесе дә лаеклы ялда. 4 балалары, ыныклары, ыныкчыкларына сөенеп, төп нигез җылысын саклап гомер итәләр. Олы кызлары Рәмзия Ихсанова Казан дәүләт педагогия институтының чит телләр факультетын тәмамлап, 32 ел Лашман авылы мәктәбендә инглиз телен укыта. Бар күңелен биреп укучыларга белем тәрбия бирә. Тормыш иптәше уңган, киң кырлы Азат белән 3 кыз тәрбияләп үстерәләр. Икенче кызлары Гөлшат Әгләмова Казан сәүдә техникумын тәмамлый. Аннан китапханәче һөнәрен үзләштереп, Әмир авылы китапханәсендә эшли. 2 улы, 2 оныгы, әле алда да туачак ыныкларга сөенеп, тормыш иптәше Марат белән түгәрәк тормыш кичерәләр. Энеләре гаиләдә 3нче бала Салават сәүдә эшендә, эшмәкәр, нык ярдәмчел, бер туганнарына, әти-әнисенә терәк булып тора. Гөлнара ханым белән 2 бала үстерәләр. Төпчекләре Альбина, тормыш иптәше Эмиль, 2 балалары белән Сургутта гомер итәләр. Ерак Сибир якларында яшәсәләр дә, балаларын татар мөхитендә, татар рухында тәрбиялиләр. Героебыз Гөлшат ханым әти-әниләренең исән-сау булуларына Ходай Тәгаләгә рәхмәтләрен укый. Апасы Рәмзия дә шундый ук изге теләктә. Озак еллар әти-әниле балалар булып яшәсәк иде ди. Безнең әниебез Әгләмова Рәшидә Хәбибулла кызы 1946 елда
25 октябрендә Лашман авылында ишле гаиләдә дөньяга килә. 12 бала гаиләдә. 12-нчесе тугачукта күпмедер вакыттан соң үлеп китә. 61 елда 7 классны тәмамлагач, ул сыер савырга фирмага эшкә китә. Укытучылар сырап та киләләр, нишләп балагызны тагын укытмыйсыз дип, инде әни теге олыларча фикер йөртеп, бу чиракта ата-анага ярдәм итү йөзеннән фирмада эшләүне алга куя. 70 елда әни әтиебез гомерлек юлдашы булган Әминне очратып, Әмин белән тормыш кырып җибәрәләр. 70 елның 26 гыйнварында. Шуннан авылга килен булып төшкәннән соң бит инде райпо кибетенә эшкә чыга. 6 ел райпо кибетендә кибетче булып эшли. Авылыбызда Нурлат шәһәренең шикәр заводының чигендер кабул итү пункты бар. Иде ул заманнарда. Шунда ул хисапчысы булып, үлчәүче булып эшләде. Һәм 2001 елда нәкъ менә лайыклы ялга да аннан чыкты. Һәм инде менә шул көннән ул өйдә әти белән әни нигез хуҗалары. Җигелеп эшләделәр. Күп еллар маллар, күп кенә маллар асрап, 2 бакчаны да тутырып чәчәләр. Бәрәңгесен суганын кичерим бер нәрсә дә чәчеп, шунда азык чигендере дә чәчеп, маллар асрап көн күрделәр инде. Менә малы барның сые бар диләр бит инде. Шуңа күрә дә безнең истәләрдән сөтләр, катыклар, каймаклар, иремчекләр бердә эзелмәде һәм без аптырамадык, ризык ягы мулдан булды инде. Ягъни ясаган чигендер катыгы мөгаен ул авылда бер булгандыр дип инде. Менә ул ризыклар теге пешергән камыр ризыклары турында сөйләмим дә инде. Хәзер инде менә яшәү шартлары бик әйбәт, газы, суы кергән, ул заманда бит инде алар кирмәгән. Шуңа күрә дә урманнан утынны, агачны өлкәннәр, әтиләр, абыйлар бергә эшләп тиеп кайтып бушатканнан соң, дружба пиласы белән, циркулярка белән алар кисеп барган утынны безнең әни яра иде. Менә шул утыннарны ярып бетереп, без инде балалар ул берәмтекләп утынны ташыйбыз, һәм шул без ташып бетергән утынны да эеп куя чүмәләгә. Ул никадәр көч булган, мин хәзер уйлап карасаң, ул бик искитәрлек нәрсә. Яшьрәк чакта аннан әни безнең бәйли иде. Каян нәрсә өйрәнеп кайта, ул аны тынчыкканчы, онытканчы дип берне булса да бәйләп карый. Һәм күкмаралар, бүтән дәшә сатучылар килгәннәр, алар кунып йөриләр ул вакытта авылларда. Шулардан шәл бәйләргә өйрәнеп калганы бик хәтеребездә калган. Аннары авылда теплица куючылар безнекеләр мөгаен беренчеләр булганнардыр. Теплицада бит инде куярны иң беренче әнинекен ашыйбыз. Аннары помидорлар турында сүз дә әйтмисең, помидорлары күп-күрә ботакта, аның шау помидор була, аны без алай үстерә белмибез. Бу инде хәзер уйлап карыйм мин, теге яшь чактагы зеленостройдагы өйрәнгәннәре хәзер кирәктер аның дип уйлап та куям инде. Мин китапханәдә эшлим, китапханәдә эшләгәндә китаплар килүгә, яңа төрле китаплар килүгә әнигә алып менәм. Әнигә алып менәм дә ул аны тынчыкканчы укып бирә. Укып бирә дә менә шул геройларны үзе аша кичереп, алар белән яшәп ала. Алар белән яшәп ала, тискәре герой булса, ул аны тискәречә күрсәтеп, әйбәт герой булса, инде ул аны мактап, бөтенсен җайлап, майлап безгә сөйләп бирә инде читәлеген китапның. Менә шундый үзенчәлеге дә бар аның. Без әти белән әнигә бик рәхмәтлебез. Сау сәламәт булып, безнең белән безнең араларда озак яшәсеннәр. Жан жылысы тыйып кына үстем мин иркә кочакта. Җил яңгырлар тими бит ул әти-әни булган чакта. Әти-әни тигез канат сокланамын сезгә карап. Исән мин булыгыз дип теләк телим кабат. Әти-әни тигез канат сокланамын сезгә карап. Исән мин булыгыз дип теләк телим кабат. Без гаиләдә үскәндә, авылда бөтен төрле эшне бергә эшләдек. Безнең әти малайлар эшендә кызлардан эшләтә иде, шуның өчен аның бөтен чарасы калмагандыр инде. Без бөтен эшне бергә эшләдек. Һәм әйтергә кирәк, безне эш чыныктырды. Булмасын ул печән чабу, булмасын ул печән киптирү, чигендердә кырда чигендер эшләү, бакчада эшләү. Безнең әти белән әни мал асрадылар, шуңа күрә без семьяда бик нык эшләп үстек.
Бүгінгі күндә менің өзімнің де 3 кыз бар. Шуңа күрә мен семьяда, гаиләдә алган тәрбия методларын үземдә дә шулай кулланам. Үзебезнең гаиләдә әтиле, әниле булып үскәчтен, беренче планга шуны куям. Семьяны саклап калыр өчен, гаиләне нык булсын өчен, әтиле, әниле булып, балаларыма шундый бәхет телим инде. 4 бала үстек дип әйтеп үтеп киттем. Зур бала булгачтан миңа күбрәк җаваплырак миссия тапшырыла иде инде. Әйтик, кичкенә сеңелләремә, әнәләремә аларны карап тору, аларга ярдәм итү, аларга булышу. Һәм бүген дә инде без үзара авылда берәр зуррак эш булса, бергә берләшеп, оешып эшлибез. Сеңелләрем һәм энем мине бик алыдылар, бик зур рәхмәт. Алар миңа инде олы кешегә караган кебек Астай дип әйтәләр. Астай була инде ул, олы кеше була инде ул. Әтирәк кирәк бу туганнарның бергә аралашып дус, тату яшәүләренә, монда тамырда тәрбия өйдән килә, семьядан килә инде, гаиләдән килә, әти белән әнинең үзара мөнәсәбәтеннән киләдер дип уйлыйм. Без үскәндә, безнең әти әни эшкә киткән вакытта инде без калай идек әби белән. Безне өйдә бала буларак әти әни алай сүкмәде. Һәм без инде әтинең күзеннән, әнинең сүзеннән курка идек. Чөнки әни безгә һәр вакыт әйтә инде, әтиң нәрсә әйтер? Әтиң тыңлап карагыз әле дип. Соңгы сүз һәр хәлдә әтинең сүзе булырга тиеш иде. Әни безнең дөрестән дә әти сүзеннән чыкмады бер качанда. Менә аның позициясын алсаң, ул ир хатыны. Әти белән әни бүгенге көнгә Аллага шөкер исән саулар. 56-нчы ел бергә торалар. Аллага шөкер, алхамдулилlah. Без бүген әтиле, әниле балалар әле һаман үзебез 55-тән итсәк тә инде. Без аңа чиксез рәхмәтле Ходаема. Рәхмәт Ходай газиз йортларымда, әткәй, әнекәй мине көткәнгә. Рәхмәтеңнән ташлама син Раббым, гомер юлларымны үткәндә. Рәхмәт Ходай балаларым өчен, алардан да газиз кем барсын. Бала чакта үскәндә, бу бит инде 70-80-нче еллар, балалар әле күбрәк киемгә дә туймаган чак иде инде. Ләкин безнең семьяда, безнең гаиләдә әти малны һәр вакыт тапты. Әти эшләде, әти малны тапты һәм без киемгә мохтаҗ булмадык бер качанда. Без киемдән иң яхшысын кидек. Без теге авыл баласы фломастер тотмаганда без инде төсле фломастерлар тоттык, кулландык. Шулай итеп семья һәр вакыт муллыкта яшәде, Аллага шөкер. Безнең әти белән әни икесе дә ишле семьяда туып үскәннәр. Әтиләр 7 бала булса, әниләр 11 бала булганнар. Ике яклы тигез күреп, алар бөтен туганнар аралашып яшибез, Аллага шөкер. Әтинең туганнары безнең тип йортта кайталар. Чөнки әти безнең олы бала булгачтан тип йорт аның җаваплылыгында. Әти дә, әни дә бик авыл җанлы кешеләр. Алар нигез дип, тип йорт дип, менә авылда кунакчыл булып калырга дип тәрбияләделәр инде безне. Алар бүген дә шулайлар. И туганнар безнең Сургут шәһәрендә туганнарыбыз бар, әтинең әниләре. Алар һәр вакыт кайтып, авыл кешеләрен авылда сабантуйлар үткәрәләр. Безнең тип йортны карыйлар, әтине, әнине карыйлар, үзебезне дә карыйлар. Без аларга рәхмәтле. Хәлләренә килә икән, булышалар икән, Аллаһ рәхмәт яусын. Менә әти белән әни авылны яратканга инде без 4 баланың өчесе холда калдык. Һәм күрешәбез, килеп очрашабыз, бергә эшләрне эшлибез, кич утырабыз бергә. Бүгенге көндә мин Аллага шөкер дип әйтәм инде, чөнки әтием, әнием исән сау, туганнарым исән сау. Бик зур рәхмәт Ходаема, Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Исәнлек, саулык телим барсына да. Дөньялар тыныч булсын иде. Матур итеп, шөкер итеп, Аллага шөкер дип яшәргә язсын иде. Бергә торганга 56 ел гомер узып китте. 4 балага 9 ынык, 2 ыныкчык. Аллаһа шөкер, бөтенесенең үз тормышы, үскәннәре, үз эшләре бар. Калган гомергә дә шулай исәнлек, саулык белән, шатлык белән бергә яшәргә булсын. Бергә бердәм булып. Әни безнең комбайнер ярдәмчесе булып әтидә эшләгәндә, алар шундан бергә кушылганнар. Biz 12 bala. 12'den 6'sı isen, 6'sı yok. 6 kız isen.
Hadi kuşa oldan idi. Hadi boğalık bütünde. 7 bal alıştırdılar. Sonra 6'sı dönüştükünde Allah'a kaysan sal. Birimiz bir kız tuğanımızına gitti bakılıkka. Әтейін бір аяғы соғыштан барып кеткен ие. Ел жерген сайын жырлайды, өз алына жырлап берейді. Анарсың 29 кен ішінде мұнша бұрады бір өзі. Виранда ясады. Біздің тегіз бадайды. Не, ызба. Шындан мұнда көршіде бір бабайда виранда ясай. Әне чаптырып кереді. Оғзамыттейін. Тәскерестайны хөсіл ватасы кодлар ябатырғанда ясай, сенде шындыны ясалы дей. Әтені приказ беріп, кодлар ябатырған ясатты осқа. Бүгінгі күнде біз міне шылай әтейім, әнейім білән парк канат астында утыра алу, әтияны ертына келіп, әтияниле болу, бүгін зор бәхет біздің. Аллаға шүкір. Әнейім дәйсен сау, әтейім дәйсен сау, Аллаға шүкір. Туғанарым дәйсен сау. Шулай матур етіп әшерге яссын. Саулық, сәлеметлік барыбызға да. Дөньялар тыныш болсын.